Фирая апамы? Әйе. Таныдыгызмы? Таныдым. Сайлау көнне очрашкан идек. Әйе, таныдым. Президент аппаратка бардым кичә. Кичәме? Приемга. Ай-яй. Син болай булса политик буласың инде алла Мин бирсә. настоящий политик. Мин техникум бетергән кеше, мин бик грамотный кеше мин. Элегеге техникум хәзерге институтны бәреп җага ул. Хәзер бернинди белем юк кешедә. Белем бирмиләр хәзер. 18 тавыгым бар, сыерым бар, танам бар, бозавым бар. Белдеңме? Мин хәзер менә күрдеңме ничек яшәп ятам? 72 яшь дисең инде. 73. 73. Ирең кая китте соң, ире? Саттым 91 елда, акча кирәк булды. Киттеме? Үлде, үлде, үлде. Әйе, инде Бергә урыны- яшәдегез, урыны. әйбәт кенә. Мин 4 ел гына яшәдем дә кайттым. Кеше инде бит яктырмыйлар. Мин биш малайга бер кыз. Мин шуңа күрә шулай усалдыр. Шук. Шук батыр. Әйе. Әйе, монда, монда. Менә монда керәбез. Ну, су эчә торган түгел инде. Ул су белән син сайлау көнне Казанны шаулаттың инде. Ай-яй. Кайда гына җөрмәдем. Юк, мин булсам беләм, таным бит инде аны. Үзе белән. Мин аның үзенә кердем. Приемга принимать иттем мин Единый Россияда. Теге площадь Свободада. Менә шунда әйтеп кайттым инде мин аңа. Синең бер айлык зарплатаң миңа бирсәләр, мин әйтәм, мин җөрмәс идем бу зарплата артыннан дидем. Бер сүз дә әйтмәде. Путинга да ике телеграмма суктым. Юк. Менә килә, кайта районга, иеше бетә шуның белән. А район хакимияте нәрсә ди? Район хакимияте кая барсагыз да, нәрсә дип әйтсәгез дә, барыбер миңа кайта ди җавап ди. Менә мин бирәм җавапны ди. Бөтенесе ялганчы. Анда бер дөреслек юк. Ну, барып әйтеп кайтам инде ичмаса. Президент аппаратларда. Ничего не делайте, мин әйтәм. Нәрсә диләр? Тыңлыйлар инде нәрсә әйтсеннәр. Никаких сдвигов нет, мин әйтәм. У семерых депутатов было, мин әйтәм. Ә? Это что за безобразие, дим. Для чего выбираем, дим. Юк, бер нәрсәгә ярамый. Бу кер юарга да ярамый. Бу каты 45. Җиде тиеш. Бактерияле ул әле. Сасы ул әле, аны сыер да эчми. Җә тоз, җә ипи саласың. Ә нишләп монда кеше ничек яши шул шартларда? Менә яши, менә бит җөрим менә, кайчаннан бирле җөрим. Депутат дип сайлаганнар түгелме соң монда авылда? Сайладылар инде, булдым. Булыштыңмы кешеләргә? Депутат булдым мин. Ник э, алай Ә ничек булыш- югарырак үсмәдең теге район күләмендә, аннан соң республика күләмендә? Нәрсәгә кирәк? Ник менә хәзер дә борчылып йөрисең бит әле. Ну, борчылып дип. Мин җөрим хәзер халык өчен. Менә халык өчен эшләү җиңелрәк булыр иде. Менә халык өчен эшләргә. Менә алай иттереп кергән акчаны урлау, менә минем ул йөрәгемә ярамый. Безнең хатын-кыз или дәү әниләр шулай ирек дауламый димме соң? Ирек түгел инде, проблемаларын чыгып әйтми. Әйтмиләр. Бөтен кеше молчит. Бөтен кеше. Мин андый түгел шул инде. Менә мин э, бабайдан инде миңа наверное шул. Хәзер чиновникларга иң әүвәле кереп булмый аларга. Кругом полиция. Кругом полиция хәзер. Ул хәзер президент аппаратта теге принимать иткән җир ул нәрсә ул? Ул чепуха ул. Алар бит вопрос не решает. Мы вас не пускаем дип торалар. Бер җиргә дә кертмим. Әгәр дә керә алмасаң, бер җиргә дә керү юк. Ну, керәм мин только. Әйдә, Аллага тапшырдым, исән сау.